Татьяна Петрова сүзләре юкка гына килмәгәнмен җиргә. Бөек булыр өчен түгел җиргә, килгәнмен мин кирәк булыр өчен. Картлык көннәр килгән чагыгызда икегезгә терәк булыр өчен. Юкка гына килмәгәнмен җиргә, кирәк булыр өчен бары сезгә. Сабый чакта сезнең өегездә шатлык булып тулдым күңелегезгә. Үсә төшкәч мәшәкатьләр артты, тормыш бераз иңнәргә дә басты. Сыгылмаска өйрәттегез шунда, үрнәк булдыгыз сез һәр чагында. Сөендегез минем белән бергә, борчылдыгыз микән белмим бер дә. Сиздермичә авыр чакларында менгердегез этеп кабат үргә. Әткәй, әнкәй, мин бит белә идем, юкка гына килмәгәнмен җиргә. Сез булганда гына күңелемдә яшәүләре авыр түгел бердә.